Зульфия Миңлебай башкорт телендә сыккан «Әссәлам» газетының һәр мөхәррире. Менә бүгенге көндә газет ничек эшләй һәм нинди материалдар белән укучыларыгызды кыландыраһыз? Безнең газетебез 3нче ел сыгып килә, әлхәмдүлилlah. Газетебез 8 битлек инелек, хәзер 12 битлек. Материалдар унда бик бай, унда дин дәресләре рубрикаһы бар, яткәр рубрикаһы бар. Унда без һәр районда безнең ниндәй көчле диндардарыбыз булган, элек безнең бик күп шәйхтарыбыз булган, ишандарыбыз булган, бик укымышлы галимдарыбыз булган, хәзрәтләребез булган көчле. Без шуларның тугандарын табып, улар турасында белешеп материалдар бирә барабыз һәр номер һайын. Һәм дә инде тәрбияви материалдар, төрле замандаштарыбыз турасында материалдар, һәм ашу муында, ислам медицинаһы, гомумән ниндәй генә материалда алма, уның эсенә иман орлыктары яшерелгән. Хатта спорт темаһына ла башкорт батырлары бил бирмәй дигән мәкаләләр дә бар. Бына адаккы биттә мин күрәм, ниндәйдер кызыклы, кайбер дә ябай гына һораудар булһа ла, шул һораударга җавап биргәнсегез. Мәсәлән, намаз вакытында сүз күрһәң, нимә эшләргә дип сораган бер укучы, күңелдән телде калдырмай гына әлхәмдүлиллаһ дип әйтергә кирәк дип кенә җавап биргән. Һәм менә шундай бик фәһемле лә, кызыклы ла газет өстендә эшләйһегез. Айына бер тапкыр сыгам. Бұл газет айына бер тапкыр сыга. Буның рус телендә сыкканы ла бар бұл газеттың, оны инде айына 2 тапкыр сыга. Һәм кайда табырга уны? Бұл газеткә почта аша язылырга мөмкин. Шул ук вакытта без инде үзебездә урындарга апарып биткерәбез, мәчетләр аша таратабыз, яки кайбер безнең белән бәйләнешкә ингән кешеләр белән таратучылар аша таратабыз инде. Ул сакта тизрәк барып битә газет. Һәм шуның өчен теге менә телефон безнең языла торган телефондар таратабыз инде, кем аша язылырга мөмкин. Һәм шул ук вакытта почта аша язылырга мөмкин. Ул каталогка